6 sınıf оқушылары Эльмира белән Полина мәктәп китапханәсендә иң яш булучылардыр мөгаен. Балалар китабы туган көнендә теләп катнашалар. Мин укырга бик яратам. Мин яратам Купринны. Белый пудель. Ул миңа бик ошады. Миңа китаплар сыйныфта һәм дәресләрдә булышам. Балалар һәм үсмерләр китабы атналыгы районда елда үткәрелүче чара. Бирегә район мәктәпләренең иң күп китап укучылары җыела. Бу юлы араларында рус баһадирлары, урман җанварлары да бар иде. Әкият геройларыннан тыш сәхнәгә елның иң күп китап укучысы конкурсы җиңүчеләре дә күтәрелде. Аларга мактау кәгазьләре һәм бүләкләр тапшырылды. Быел мәктәп китапханәләренең методик берләшмәсе эш район бәйгесе уздырды. Беренчесе ел сайын үткәрелә торган мәктәп китапханәсенең иң яхшы укучысы. Калган 2 бәйге экология елына багышланды. Бу бук-трейлерлар һәм эссе язу конкурслары. Чарада катнашучылар быел юбилейларын билгеләп үтәчәк китаплар белән дә таныша алды. Әйтик, Михаил Лермонтовның Бородино шигыренә 180 ел булса, Данте Алигьериның Илаһи комедиясе 710 еллыгын билгеләп үтә.